Чираттагы кытлау сәләме Пенза өлкәсе Татар Кынады авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Рязапова Мөнир кызына ошар. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Күркәм гомер тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше Али, кызы Наилә, кияве Рафаэль, оныгы Азиз, оныгы Юлия, икенче кызы Әлфия, кияве Азат, оныгы Димә һәм Мәрьям кытлыйлар. Безнең якын кешебез 1959 елның 20 июлендә Татар Кынады авылында дөньяга аваз сала. Башлангыч белемен 9 сыйныфка кадәр Олы Труев авылында ала. Аннары аяк киеме тегү фабрикасында эшли. 1978 елның ноябрендә без аның белән матур гаилә кырдык. 1980 елда беренче кызыбыз Наилә, 1983 елда икенче кызыбыз Әлфия безне бәхетле итеп дөньяга килделәр. Тату гаиләдә аларны тәртипле, акыллы итеп тәрбияләргә тырыштык. Яраткан хатыным, рөхсәт ит сине ихластан бүгенге матур бәйрәмең белән котларга. Гел шулай бергә булып, гомер көзебезгә кереп, тигез генә яшигәле. Бел, мин сине нык хөрмәт итәм һәм яратам. Хатыныма бүген килә җылы сүзләр әйтәсе. Туган көне белән котлап, бер көчеп пәп итәсе. Минем өчен син законный булдың сөйгән хатыным. Бәхетле бул гомер буе, минем татлым, акыллым. Сөекләнкәебез. Гомер барышында син байтак йокысыз төннәр һәм безнең өчен кайгыга күмелгән көннәр үткәрдең. Уйлама, без белмибез, күрмибез, булмаса аңламыйбыз дип. Киресенчә, без барында аңлап яшибез һәм синең алдыңда мең бурычлы икәнлегебезне беләбез. Хәлләреңнән килсә гафу ит, әгәр рәнҗетерлек сүзләр әйткән булсак. Бүген туган көнеңдә сиңа кояштай озын гомер телибез. Бәхетең гомерле, гомерләрең бәхетле булсын. Әни дигән сүз кыска да, тик кадере күп аның. Ике дөнья җәннәтендә урыны булыр аның. Әнием безнең өчен генә һаман да яшәп килә. Безгә бар сөю назын да, мәхәббәтен дә бирә. Бүген җитте туган көнең. Ял ит әйдә утырып. Сиңа теләкләр телибез куш уш итеп тутырып. Яраткан әбекәем, рөхсәт ит сиңа бер кем дә бирә алмаган назыңны биргәнең өчен зур рәхмәт әйтергә. Синең җылы карашларың, ягымлы тавышың, яратып назлавың безне бу дөньяда бәхетле итә. Үзең дә безнең белән бергә бәхетле яшә сөеклебез. Әбием диеп әйтергә безнең күңел шатлана. Аны күрсәк күңелкәем дәртләнә, канатлана. Әбиебез генә түгел син безнең дәвәниебез. Бүләккә дип рөхсәт итсәң, матур җырлар бирәбез. Хөрмәтле Мөнировна, тормыш иптәшегез, балаларыгыз һәм оныкларыгыз юллаган теләкләргә без дә ихластан кушылабыз һәм сезгә дип матур җыр юллыйбыз. Бәйрәмнәре күп тормышының, бәйрәм белән туа көне. Олы бәйрәм бүген бездә, әниемнең туган көне. Котлы булсын туган көнең, бездән сиңа изге теләк. Картаймыйча яшә әле, гел яшь булып безнең белән. Котлы булсын туган көнең, бездән сиңа изге теләк. Картаймыйча яшә әле, гел яшь булып безнең белән. Гел яшь булып безнең белән. Гомереңнең тагы да бер елы үтеп киткән икән.